Алдагы матур кытлау хатыбыз зур ширкли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Гафарова Нәкия Илметдин кызы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Муса, кызы Мәрьям, кияве Усман, оныклары Ильяс, Идрис, кызы Гөлфия, кияве Ринат, оныклары Ибрахим, Аюб, улы Усман, апасы Зәкия, племянницасы Мәрьям кытлылар. 1967 елның 20 майында Мавлютовлар гаиләсендә 8 балалары, матур кызлары дөньяга туа. Әниебез бала чактан ук бик тырыш, эш сөючән кыз булып үсә. 1986 елны улыгайгач ул киявегә чыгып, әткәебез белән матур гаилә коралар. Татулыкта балаларын, 2 кызларын һәм 1 улларын дөньяга китерәләр. Безгә үрнәк булып, бер-берсен яратып, хөрмәт итеп, газиз әткәебез белән алар 30 елдан артык бергә яшәп киләләр. Яраткан хатынымны мин 30 елдан артык үз итүемә бик шат. Чөнки ул мине бәхетле итеп, балаларыбызны тәрбияләп үстерде. Алар да исә үз чиратыннан хәзер инде безне шатландырып, гаиләләр корып, безгә оныклар бүләк иттеләр. Мин тормышымнан нык канәгать, аны шундый матур итүче ул син җаным. Улыгайдык әкрен генә икәү, гомернең көзенә керәбез. Тормыштагы тырышлыкны хәзер бала, оныкларда күрәбез. Гаиләдә хатын-кызны муен диләр. Ирләр олы башлар булса да, кайда барды муен шушы якка борылалар, буйсынмаса да. Син дә җаным, үрнәк хатын булдың. Матур тормышыма зур рәхмәт. Булсын безнең алгы гомеребез бары матур, бары тик рәхәт. Яраткан әнкәебез, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән тәбрик итәргә. Әниләрнең хакы бик ала. Без моны бер генә истән чыгармый яшибез. Бар кылган игелегең өчен рәхмәтләр әйтеп, алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Кадерлебез, сиңа гомерләрнең иң озынын, саулыкның иң ныгын телибез. Әткәй белән икәү, сез инде 30 ел бергә. Бу саннар югарыга алмашынып торсын. Сез һаман шулай пар күгәрченнәрдәй гөрләп, тату гына, матур гына гомер итегез. Чыга әнкәй каршы алырга дип, иңнәренә салган яулыгын. Карын әршияти киләләр дип, я бер Алла, бирче саулыгын. Өй тутырып чаба оныкалар, әнкәемнең йөзе елмая. Әткәем дә әнкәемә карап уйлый. Менә икән, яшьлеккәем кая. Бар да әйбәт, шөкер, зарланмыйбыз. Килдек матур туган көннәргә. Насып итсен әнкәй озак еллар синең бәйрәмнәргә килергә. Әниебез, газизыбыз безнең, иң кадерле, якын кешебез. Менә синең туган көнең белән котларга дип килдек бүген без. Синең генә дип тырма бәйрәмне. Уртак бәйрәм безнең гаиләдә. Чөнки безнең бәхеткәдер инде син тугансың бу матур көндә. Барысы өчен мең рәхмәт әйтеп, кояштай телибез гомерләр. Алда әле матур туган көннәр, бик күп тапкыр сиңа килерләр. Саулык сиңа, олы бер тау кадәр. Бәхет сиңа тирән елгадай. Йөзләрең һәр чак гел елмаеп торсын иде, алсу алмадай. Хөрмәтле Нәкия Илметдиновна, без якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, бәхет, саулык телибез. Алдагы җыр сезгә безнең тапшыру аркылы сәлам булып агылсын.
Üzgəllənib qala bəğirlər Əti ənilərini sən şaqlarında Yaşayalsaq